Muhterem Müslüman kardeşler, Ramazan aylarımız mübarek olsun. Tutkan orazalarımızın Allah Teala kabul kılsın. Şu aylarımızda kılgan her bir gıybedetinin Allah Teala ecir savaplarını arttırsın. Şulay ok Ramazan hürmetlerini Allah Teala bizning günahlarımızını keçire kursun. Көңелләребезне, йөрәкләребезне иман нуры белән байытсын. Гамәлләребезне изгелек белән, һәм ки Аллаһ юлында аның кушканнарын үтәп тыйганнарыннан тыелып безгә яшәргә насыйп булсын. Әйткән һәрбер мактауларыбыз, хәмд сәнәләр Аллаһ Субханаһу ва Таалагә ирешеп, әйткән һәрбер салават шәрифәләребез мөхтәрәм пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең рух шәрифләренә ирешергә насыйп булсын. Мөхтәрәм кардәшләр, Бүген сөйләп китәсе сүзебез иншаллаһ закат турында булыр. Ни өчен дигәндә, күп кенә кешеләр үзләренең закатларын Рамазан аенда түләргә тырышалар. Беренчедән, бу барбер түләргә кирәкле әйбер, шулай бит инде ел сайын кемнең нисабы бар инде. Һәм икенчедән, Рамазан аенда саваплырак була диләр кешеләр. Һәм кешеләргә дә файдалырак була диләр. Рамазан аенда саваплырак Белгәнебезчә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, Рамазан аенда кылган нәфил гамәл, гади кичкенә бер нәфил гамәл, ул фарыз кебек саналачак ди. Савабы фарыз кебек булачак ди. Ә фарыз гамәлнең савабы 70 тапкырга тапкырланачак. Шуңа күрә инде закатны да димәк, ул фарыз гамәл, аны без үтәсәк Рамазан аенда әҗр савабы күбрәк була. Шуңа күрә кешеләр күбрәк туры китерергә тырышалар Рамазан аена. Шулай ук мөхтәрәм кардәшләр, Закат әйткәнебезчә инде Рамазан аенда файдалы. Файдалы нәрсәсе белән? Кешеләр шушы айдан, Рамазаннан көтәләр бик күп үзләренә ниндер өмет барлыкка килә. Бигрәк тә фәкыйрь кешеләрнең. Алар шушы Рамазан килгәчтән әзрәк безнең хәлләребез җиңеләймәс микән диләр. Шуңа күрә Рамазан аенда махсус садака бар, шулай бит. Фитр садакасы. Аны икенче төрле закат дип әйтсәң дә була. Чөнки аның күләме билгеләнгән, һәм аны һәрбер кеше түли. Хәтта монда кирәкме синең нисаб булуда, ягъни бай булуыңда мәҗбүри түгел бу очракта. Әгәр түли алсаң, инде түлисең. Рамазан аенда шулай итеп Аллаһ Тәгалә фәкыйрьләрне, авыр хәлдә яшәүчеләрне сөендерергә тели. Һәм инде әлбәттә закат та бу айда түләнсә кешеләргә, аларга тагын өстәмә бер файда булып тора. Мөхтәрәм кардәшләр, закат нәрсәдән түләнә соң? Закат түләнә хәзерге заманда инде акчадан, закат түләнә алтын, көмештән, яки аларга тиң байлыктан. Байлык ул булырга мөмкин инде шул ук бриллиантлар һәм башка шундый асыл ташлар һәм башкалары, аларның кыйммәтеннән түләнә. Ләкин торган идән, мәсәлән, йөргән машинадан түләнми. Шулай ук закат түләнә, яки булмаса менә идәге савыт-сабалардан ниләрдән шулай ук түләнми, әгәр дә алар алтын, көмеш булмасалар. Шулай ук закат түләнә хайваннардан. Менә бездә бар авыл хуҗалыгы, шулай бит. Авыл хуҗалыгы. Әлбәттә, берсендә мин гәзиттә язып чыккан идем шулай дип. Закат түләргә кирәк дип. Бу 10нчы елны, кырылык ел вакытында инде ул. Аннан соң закат түләргә кирәкме дим, чөнки закат түләмәсәң яңгырлар булмый дип шулай итеп язып чыккан идем. Анда авыл халкы инде җавап язган. Бу муллаларга җитми инде дигән. Шулай бит. Бу муллаларга җитми инде. Без булай да авыр яшибез, булай да кичкә эшкә ялгап барабыз, шулай бит инде. Әле тагын закат түләргә кирәк. Чөнки мәсәлән, әйтегендә сыерларың бар икән, синең сарыкларың бар икән, атларың бар икән. Атларның 2 ат булса да уже закат түләнә. Шуңа күрә дә алардан закат түләргә кирәк дигәч, бу инде бушка ниндидер бер сыерны яки бер сарыкны бушка бирергә кирәк дигән сүз кемгәдер. Ул инде алар өчен акча, шулай бит, мал. Һаман аларга җитми инде дип язып чыгалар. Шуннан соң инде яңадан язып чыгарга туры килде. Яңадан җавап итеп язарга туры килә. Нәрсә дип? Әйтәм, җәмәгать, хәлләрегез булай да авыр. Өчен эшкә ялгап барасыз. Кредитлар һәм башка әйберләр. Әле шуның өстенә закат түләмәү аркасында яңгырларыгыз юк. Уҗымнарыгыз үсми. Уҗымнардан да закат түләнә, гышыр түләнә. Хайваннарыгыз үлә,
Сәбәпсез. Нәрсәләр икәнен дә белмисез мәйтә. Тагын шуның өстенә үзегез бәла каза аласыз. Бәлки менә шушы тормышыгыз авыр, мен әйтәм, закат түләмәгәнгәдер дип. Инде шулай дип язып чыктым. Ана соң җавап булмады инде, Аллаһка шөкер. Инде мөхтәрәм кардәшләр, шулай итеп закат түләнә торган әйберләр бар. Һәм син моны белсәң, белмәсәң дә, түләсәң, түләмәсәң дә, шулай бит инде аның бер кая да китми фарызлыгы. Һәм аның җәзасы бер кая да китми. Аны барбер үтәргә кирәк. Аллаһ Тәгалә аласыны барбер үзенекен ала. Әле менә күптән түгел генә бер атлар тота торган бер хуҗаин шундый сорый. Атлар үлә ди, атлар үлә. Сәбәпсез үлә. Менә алып кайтасың, менә дигән айгыр алып кайталар зур кыйбат бәягә, үлә. Атлар таба алмый. Шуннан соң әйттем инде, менә бүтән чара юк. Сез бит инде бөтенесен эшләдегез, чиста, укуллар кадала, дарулар бирелә, дөрес ашатыла, әмма үлә. Закат бар, тик закат кына кала бу очракта, мен әйтәм. Башка чара юк. Башка берничек тә бу хәлне үзгәртеп булмый. Теләсәгез нишәсәгез дә. Инде хуҗага шулай дип аңлатыгыз, шуш закат түләргә кирәк дип. Чөнки әгәр дә хуҗа аңламый икән, үсмәячәк аның бу атлары. Ул аны табыш алмаячак. Шул килеш калачак ул аның бер дәрәҗәдә. Менә шуның өчен мөхтәрәм кардәшләр, закат дигән әйбер ул бик тә четерекле әйбер. Чөнки закат, мөхтәрәм кардәшләр, безнең истебездә тора торган бер бурыч. Закат бирмәгән кешеләр әлбәттә саранлык аларга кымачалый. Беренче чиратта саранлык. Бардыр наданлык белән моны эшләмәүчеләр шулай бит, ләкин күп очракта саранлык кымачалый. Әлбәттә, әз генә закат бирсәң инде ул күп түгел бер караганда, ләкин миллионнан, миллиардлардан, я булмаса зур-зур көтүләрдән закат бирә башласаң, бәясе хайран килеп чыга. Аны ямалы бер шулай. Закатның күләме малдан дип әйтик инде шушы акчалардан ниләрдән 40тан бер өлеше, 2,5%. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә Коръән Кәримдә, бисмиллаһир-рахманир-рахим: "Ва ла яхсабанна аллазина ябхалуна бима атахумуллаһу мин фадлих хуа хайран лахум." Уйламагыз ди, саранланып бирмичә калган малыгызны үзегезгә яхшылык дип ди. Ягъни саранланып кешегә бирмәдең икән, кесәңдә калды бит инде. Всё, значит, бу сиңа яхшылык. Әйбәт булды бу сиңа. Кеше шулай дип уйлый. Янда калды ди. Экономия ясадым ди. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Бәл хуа шаррул лахум." Бу аларга начарлык ди, чынлыкта ди. Дәреслектә бу аларга начарлык. Саютавакуна ма бахилу бихи яумал кыяма. Шушы саранланган маллары белән кыямәт көнендә аларның бугазларына бәйләнер шушы әйберде. Үзләренең маллары үзләрен буачак. Бу дөньяда күңелне сөендергән, күңелне җылыткан шулай бит, тормышка ям биргән маллар аларның бугазларына чырналып, кыямәт көнендә аларга бер җәза булыр ди Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә. Икенче бер аятында Аллаһ Тәгалә әйтә, бисмиллаһир-рахманир-рахим: "Валлазина якнизуна az-захаба вал-фиддата ва ла юнфикунаха фи сабилиллаһ фабашширхум би'азабин алим." Алтын көмешләрен яшереп, Аллаһ юлына тотмаган кешеләрне ди, газап белән куандыр ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә. Газап белән куандыр ди. Зур газап киләчәк ди. Шушы алтын көмешләрен җәлләп шулай бит инде Аллаһ юлына тотмаган кешеләргә ди. Нинди газап? Шул газапның бер төре: "Яума юхма алейха фи нари җаһаннам фатуква биха җибаһухум ва җунубухум ва зухурухум." Шушы алтын көмешләр эретелер кыямәт көнендә ди. Һәм аларның маңгайларына, аларның кабыргаларына һәм аркаларына агызылыр ди. Эреткән килеш. Эреткән килеш агызылыр. Мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә бу авырта торган әйбер. Менә бала чакта уйнаганда полиэтиленны жандырабыз бит дигән тама. Бармакка тамганы бармы? Кулга тамганы бармы? Мин тамды монда. Чупа-чупс таягын жандырган идем. Монда бармакка тамды нишетергә белгән юк. Аны теге алып таргытып булмый. Ул тирене жандыра да ябыша шунда. Алып таргытып булмый. Шундан соң түзә алмача тирисе белән бергә куптарып алырга туры килде. Бу пластмасс түгел бу. Бу алтын һәм көмеш, бу металл. Әгәр металлны сиңа агызсалар, ул нишли? Сине тишеп чыга. Һәм тишеп чыгачак. Һәм нәрсә ди Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм?
суынган сайын яңадан кыздырып агызалар ди. Суынган сайын яңадан кыздырып агызалар ди, мөхтәрәм кардәшләр. Һәм мөхтәрәм кардәшләр, суынган сайын кыздырып яңадан агызалар, әле бу тамакка кергәнче. Хисап вакытында. Әле бу Әле бу тамакка кергәнче. Йокласагыз, йоклагыз, түгел кырылдамагыз. Әле бу тамакка кергәнче хисап вакытында 50 мең ел булачак. Хисапка кадәр 50 мең ел булачак. Менә шушы вакыт эчендә бу газап булачак. Әле тамакка кергәч анда тагын нәрсә булыр? Ансы бер Аллаһ Тәгаләгә мәгълүм, шулай бит билгеле. Тамакка кергәнче бу газап булачак. Шушы алтын көмешләрне эретеп агызачаклар. Һәм Аллаһ Тәгалә аларга әйтә: "Һәза ма канастум ли анфусикум фазуqu ма кунтум такнизун." Сез моны үзегез өчен җыйдыгыз ди, бу алтын көмешне ди. Рәхәтен күрегез ди. Күрәсезме? Инде мыскыл итү. Урысча әйтсәк, издевательство, шулай бит. Әле агызмыйлар, әле тагын сиңа моральны сине әле тагын бетерәләр, шулай бит. Әле тагын моральны сиңа Аллаһ Тәгалә әйтә. Менә җыйдыгызмы ди, рәхәтен күрегез хәзер ди. Җыйып ятсагыз ди. Мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә, монда булган күбебезгә кагылмыйдыр бу әйбер, шулай бит. Чөнки иебездә алтын көмешләр килограмм юк, шулай бит инде. Шулай бит, юк. Булса белер идем мин аны. Шулай бит инде. Әмма хәзерге вакытта алтын көмеш шулай бит инде, ул акча. Алтын көмешне хәзер кулга бирмиләр. Дәүләт аны үзенеке итте, шулай бит. Элек кенә ул алтын көмешне йөртергә буладыр үзең белән. Дәүләтнеке хәзер. Әмма аның урынына безнең бар акчалар, облигация, кагаз акчалар, шушы синең алтының бар дигән гарантия инде ул, шулай ди. Шуңа күрә дә кагаз акча җыеп ятасың икән, әнә бит чиновникларны тоталар, шулай бит, фуралар белән апчагалар, акчаларын җыеп яталар. Ул шул алтын көмеш алып чыккан кебек, шул ук бәя. Ягъни кыямәт көнендә кагазны яндырып аларга тидермиләр, кагаз нәрсә инде ул, янабыда бит, шулай бит. Аны алтын көмешкә әйләндереп агызалар. Шуңа күрә борчыларга кирәкми. Все нормально. Анда теге дөньяда бөтенесе уйланылган анда. Алтын көмеш, мөхтәрәм кардәшләр, бу байлыкның барбер нигезе булып тора. Акча, кагаз акча байлыкның нигезе түгел. Ул беренче түгел. Шуңа күрә нормаль акча шулай бит инде алтын белән ныгытылган булырга тиеш. Менә шушы алтыннар, мөхтәрәм кардәшләр, кешегә инде агызачаклар ди. Һәм менә бу әйткәнемчә шулай бит, әле хисап башланганчы. Хисап башланганнан соң инде, аннан соң инде нәрсә булыр? Кемне җәннәткә, кемне җәһәннәмгә, анда инде билгеләрләр. Закат нәрсә соң ул? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Хуз мин амвалихим садақатан тутаххируһум ва тузаккихим биһа." Аларның малларыннан ал садака ди, ягъни закат ал, шулай бит инде садака ал ди. Син аларны чистартырсың ди, шуның белән ди. Шуңа күрә закат дигән сүз алына зака язки. Чистарту дигән фигыльдән алынган ул. Чистарту. Закат дигән сүз үзе ул чистарту дип тәрҗемә ителә. Чистарыну. Нәрсәдән чистарыну? Безгә Аллаһ Тәгалә биргән малның бар безгә харам өлеше. Пычрак өлеше. Менә шушы малның пычрак өлешеннән Аллаһ Тәгалә безне чистарта. Ала. Аны ала. Шуңа күрә садака, закатны Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә һәм аның нәселенә бирергә ярамый. Чөнки ул пычрак. Малның пычрак өлеше. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә пычрак әйберне бирмиләр. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә бүләк кенә биргәннәр, шуңа күрә ул садака алмаган. Аллаһ Тәгалә шулай ди, чистарта ул сезне ди. Димәк, мөхтәрәм кардәшләр, закат ул теге закат алган кешегә түгел, закат биргән кешегә кирәк. Чистарыну кемгә кирәк? Чистарыну кешенең үзенә кирәк. Үзен, янын, малын чистартырга шулай бит. Моннан тыш кеше үзенең күңелен чистарта. Саранлыктан. Саранлык ул иң зур авыруларның берсе. Саранлык аркасында кешенең холкы начар, аны башкалар яратмый. Аны ул шушы саранлыгы аркасында үзе дә рәхәт күрә алмый ул мескен. Мороженое да алып ашый алмый ул. Шулай бит, үзенә акча җәлли. Бар андый кешеләр. Үзенә акча җәлләүче кешеләр бар шундый. Җыртык иске әйбердән йөриләр, үзләренә акча җәллиләр. Кай вакытта теге миллиардерлар турында сөйләгәндә язалар бит.
Менә ул иске костюмнан йөри, менә ул иске машинада йөри. Күп акчасы булса да, ул акча аны үзгәртмәгән. Менә тик шул Цукерберг турында язалар шулай, футболкадан йөри. Бу аның теге аскет булуыннан түгел ул. Аскет булса, ул акчасын таратыр иде, алар бит акчаларын таратмыйлар. Шулай бит. Аларга акча кирәк булмаса, алар садака бирерләр иде. Акчаларын таратырлар иде, үзләренә тотмас иде. Бу аннан түгел бу саранлыктан бу. Бу саранлыктан үзләренә акча җәллиләр. Бу яктан караганда гарәпләргә шейхлар, алар молодцы, алар җәлләмиләр үзләренә акча, шулай бит. Алтын самолет, алтын унитаз, алтын машина, алар җәлләмиләр үзләренә акчаны. Бу яктан алар молодцы. Саранлык юк. Үзләренә карата шулай бит. Әмма тегеләр аларның саранлык. Үзләренә карата саранлык. Бу начаррак акчаны тотуга караганда. Шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә безне шушы тагын авырудан дәвалый. Инде мөхтәрәм кардәшләр, кемнәргә бирелә соң закат? Закат бирелә торган билгеле бер кешеләр бар, әлбәттә. Аллаһ Тәгалә Коръән-и Кәримдә әйтә, закат бирелә ди фәкыйрьләргә һәм мискиннәргә. Иннама садақату лил-фуқара'i вал-масакин. Фәкыйрь кеше ул закат түли алмаган, нисабы булмаган кеше. Нисаб нәрсә ул? Нисаб ул 85 грамм алтын яки 595 грамм көмеш. Гадәттә инде аны алтын белән исәплиләр, чөнки көмеш бик арзан килеп чыган да 18 мең чамасы килеп чыга көмеш белән. Алтыннан быел закатның нисабы 210 мең. Кемнең 210 мең акчасы бар һәм ул 1 ел ятса, аннан түләнә закат. 40тан бер өлеше 2,5%. Бер караганда 210 мең акча күп тә кебек, әмма күп тә түгел, шулай бит. 210 меңгә хәзер машина да алып булмый. Нормаль машина алып булмый, шулай бит, 200 меңгә. Әгәр дә син акчаны җыйсаң машинага, квартирага, хаҗга, нәрсәгә генә җыйсаң да, шуның кадәр сумма җыелып 1 ел ята икән, закат түләнә. Закат түләнә. Монда теге мин квартирага җыям, миңа түләргә кирәк, мондый сорау юк монда. Нәрсәгә җыйсаң да, аннан закат түләнә, мөхтәрәм кардәшләр. Хәтта берәр кешегә бурычка биреп торсаң да, акчаны шулай бит, аннан да закат түләнә. Закат түләнә аннан да. Әмма бизнеска тыккан акчадан түләнми. Мәсәлән, бизнеска тагасың икән берәр миллион, ул вакытта ул акчадан түләнми. Түләнә, мәсәлән, бизнеска тыксаң, товар алсаң, шул товардан түләнә. Әгәр дә инде синең станоклар икән ул, яки машиналар икән йөри торган, мәсәлән, грузоперевозка, ул машиналардан түләнми инде. Алар станок кебек, ягъни эшли торган әйберләр була. Әмма үзеңнеке булса, ул акчалар шулай бит. Синең милкең, шәхси милкең булып саналса инде, ул вакытта аннан закат түләнә. Һәм менә шушы закатны түли алмаган кешеләр, алар фәкыйрь булалар. Аларга закатны бирергә ярый бу кешеләргә. Ярый мискиннәргә бирергә. Фәкыйрь кешене ул закат түли алмаса да, үз көнен күрә ала. Ашарына бараның, киеренә бараның, аның машинасы да булырга мөмкин. Налогларын түләп бара, шулай бит, коммуналь услугаларын. Ә мискин кешенең берәй-бере юк. Киергә кием дә таба алмый ул. Ашарына ризык та аңа таба алмый. Торырга урыны да юк аның. Торырга урыны юк дигән кеше квартира снимать иткән кеше түгел, квартира снимать иткән кешенең торырга урыны бар. Торырга урыны юк дигән кеше урамда йөрүче кеше. Бу мискин була, мөхтәрәм кардәшләр. Бу мискин була. Хатырының квартирасында торган кеше кем була? Альфонс. Ул мискиннән дә мискин була инде, шулай. Аңа наверное беренче чиратта закат бирергә кирәктер инде андый кешегә. Мискин кешенең димәк торырга урыны булмаган кеше булып санала. Вал амилина галейха, закат җыйган кешеләргә закат бирелә. Әйтик, мәсәлән, закат җыя торган берәр инде фонд, организация, оешма бар икән, димәк алар да шушы закаттан акча алалар, мәсәлән, хезмәт хакы итеп билгели алалар эшчеләргә. Вал муаллафати кулубухум. Муаллафати кулубухум бу инде ислам диненә якынайган кешеләр. Ягъни аларның ислам дине кабул итәргә теләкләре бар, ләкин шикләнәләр. Шулай бит инде бу очракта аларга акча ярдәм биреп, шулай бит инде ислам диненә аларны кертәләр. Ләкин Умар радиллаһу анху моны тыя. Ул чорда, халифат чорында, ул үзенең вакытында бу пунктны сызып ташлый. Ул әйтә, безгә хәзер андый кешеләр кирәк түгел ди, мөселманнар бик күп ди. Шуңа күрә безгә кешеләрнең акчага кызыгып ислам кабул итүләре кирәк түгел хәзер ди. Безгә булай да җитә мөселманнар ди.
Әмма безнең җирлектә, Россиядә, бу пунктны үтәргә мөмкин. Мәсәлән, күп кенә әйтик, гарип гәрәбәләр, ялгыз кешеләр, ятимнәр ислам дине тарафыннан ярдәм күргәч, ислам дине кабул иттеләр. Аларны ашларга чакыралар, авыз ачырга, закатлар бирәләр, киемнәр бирәләр, иләренә килеп, иләрен җыштырып китәләр. Менә шушындый мөнәсәбәтне күргәч, аларның күбесе ислам дине кабул итте, безнең милләттән булмаса да. Шуңа күрә безнең җирлектә моны кулланырга мөмкин. Без мохтаҗ монда мөселманнарның артуына. Шуңа күрә бу пункт мәсәлән бездә кулланырга мөмкин булган бер пункт булып санала. Шулай ук бирергә мөмкин кыллыктан азат итәр өчен. Мәсәлән, берәр кыл бар икән, ул кылга закат биреп, ул кеше үзен кыллыктан азат итәргә мөмкин. Һәм бурычлы кешегә бирергә мөмкин. Мәсәлән, кешенең бурычы бар. Бурычлы кешегә закат биреп, ул үзенең бурычын түли ала. Ләкин бурычны гафу итәргә ярамый закат урынына. Мәсәлән, миңа кемдер тиеш, 10 мең мәсәлән анда, 50 мең. Мин аңа әйтәм, бурычны кайтарып торма, гафу итәм, бу минем закатым булсын. Дөрес түгел. Бу дөрес түгел, закат бирелмәгән булып санала. Закатның шарты синнән чыгып китәргә тиеш. Ул бурыч белән чыгып киткән ул синнән. Шулай, син аны күрмисең. Закат синнән чыгып китәргә тиеш. Әгәр дә алай итеп бурычны гафу итәсең килсә, булай эшләргә була. Киләсең дә, мәсәлән, кем сиңа акча тиеш, 30 мең мәсәлән, 30 мең бирәсең дә аңа, шулай бит ул кешегә, давай бурычны кайтар дисең. Давай бурычны кайтар дисең. Ул кеше сиңа шушы акчаны кире кайтара. Всё, дөрес. Шулай бит. Менә инде закаттан китә шулай иткәндә. Шуңа күрә һәрбер нәрсәдән чыгу юлы бар. Шуңа күрә итәргә була шулай иттер. Бу аңа да җиңел. Синең дә үтәлә шулай бит эшең. Чөнки кай вакытта ул бурычны күреп торасың, еллар буе тора ул бурыч, ул аны кайтара алмый. Шулай бит инде. Һәм син дә закатны бирәсең икән, син хәзер закат та чыгып китә, ул бурычны да кайтара алмыйсың син барыбер. Шулай бит, син бит инде аны талып ала алмыйсың. Килеп сораган сайын ул сиңа килә дә, юк, юк ди, акчам юк ди, үтер ди, менә штаным бетте ди. Теләсәң ишәт мине ди. Син башыңны ясың да китеп барасың шулай бит. Шуңа күрә дә менә шулай итеп эшләргә була. Гафу итеп кенә закат булып саналмый. Шулай ук мөхтәрәм карашлар, Аллаһ юлында булган кешеләргә, Аллаһ юлында булган кешеләр, дин юлында булган кешеләр. Мәсәлән, кайбер кешеләр гомерләрен дингә багышлыйлар. Галимнәр, мәсәлән, анда шулай шәкертләр, манданиләрме, алар инде эшли алмыйлар. Эшли алмыйлар, ягъни эшкә керсәләр, димәк, аларның бу Аллаһ юлында эшләгән эшләре зыян күрә башлый. Бу кешеләргә бирергә мөмкин. Сау-сәламәт булсалар да, аларга бирергә мөмкин. Хәтта алар бай булсалар да бирергә мөмкин. Мәсәлән, инде галим, әйтик, бай ди, акчасы күп ди, закат түли ди, үзе ди, ләмма аңа да бирергә мөмкин. Ни өчен? Чөнки аларның акчалары керергә мөмкин елга бер тапкыр. Менә шушы закат биргәндә, яки Рамазан аенда. Аннан соң ел буе алар беренче булмаска мөмкин, шулай бит. Яки бу айда булырга мөмкин аларның акчалары. Бу айда ниндидер бер бай килде дә, мәсәлән, анда Mercedes-та, S-классы, шулай бит инде. Тәрәзәдән генә пачка акча кытып китте. Мә, әзрәк хәзрәт аша дип, шулай бит инде. И всё, ярты ел буе андай Mercedes юк. Номерын да истә калдырмады, шулай бит. Шо Монда да тапмыйлар әле, центрда да. Әле анда түгел. Монда үзебезнең маалләдә табып килә алмый таравихка. Үзебезнең кешеләр табып килә алмый таравихка. Какой анда теге Чебоксарда мине табырга. Инде мөхтәрәм кардәшләр, шулай итеп, ул кешеләрнең теге, ягъни төп керемнәре булмаска мөмкин. Менә аларга шулай ук бирергә мөмкин. Һәм ва бин сабил сәфәрдә кеше. Мәсәлән, сәфәрдә калган, акчасыз нисез ул кешегә закат бирергә була. Бу инде менә шушы Аллаһ Тәгалә билгеләгән кешеләр. Шушы кешеләр арасыннан әлбәттә иң хәерлесе кемгә бирергә? Тақва кешегә. Мискинләнеп йөрмәгән кешегә. Сыранып йөрмәгән кешегә. Шуларга бирү хәерлерәк. Һәм әлбәттә алар арасында бирергә хәерлерәк шулай бит авыру кешеләргә, гарип гәрәбәләргә, картларга, ятимнәргә, ягъни алар үз-үзләренә акча эшли алмыйлар. Шуларга бирү хәерле булып санала. Инде мөхтәрәм карашлар, Аллаһ Тәгалә закат бирүчеләрдән булырга насыйп әйләсен. Иншаллаһ русчада сөйләп китербез.
Аузу билляхи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами говорим о закате. Закат как будет по-русски? Закат? Закат это, да? Это закат будет. Кто-то пишет закет, да, по-русски. Поэтому будем говорить закат. Закат это садака, это милостыни обязательные для богатых людей. То есть не богатым дают. У нас же сейчас немножко по-другому, да? Если, например, у олигарха проблемы, ему дают закат из казны. Ну, поддержку штанов там, да? И так далее. Это, ну, то есть это то есть не богатым дают закат, а богатые дают закат. Поэтому для богатых, когда мы говорим, значит, это они должны давать. Это закат. Закат, дорогие друзья, это один из столпов ислама. Аллах Тааля в Коране нас обязал платить закат. Также Пророк саллаллаху алейхи говорит, что у ислама есть 5 столпов, и, как мы знаем, один из них закат. Поэтому, если человек закат не дает, соответственно, он совершает большой грех. Если он закат отрицает, то он становится кафиром, неверующим. Многие люди дают закат во время Рамазана. То есть, специально подгоняют время. Для чего? Чтобы во время Рамазана побольше пользы людям было, чтобы было принято более уверенно, ну и, соответственно, конечно, чтобы саваба было больше. В чем смысл заката? Смысл заката – это очищение. Поэтому слово закат так и переводится, как очищение. Очищать свое имущество от примеси. Все нуждается в очищении. Наша душа нуждается в очищении. Даже золото нуждается в очищении. Как очищают золото? Кипятят, да, и выделяют ненужные элементы. Потому что золото в чистом виде в природе практически не встречается. Поэтому золото тоже нужно очищать. И то имущество, которое ты зарабатываешь, тоже нужно очищать. Мы и так стараемся зарабатывать имущество из халяль. И так из чистого. Но даже когда мы из чистого зарабатываем, туда входит вот эта частичка запрещенного харама, то есть часть заката, которую мы должны выделять, отдавать. Закат отдают те, у кого есть нисаб. Это определенный уровень, после которого платится закат. Видите, как ислам, здесь все справедливо, в исламе все поставлено. Правильно. Если у тебя нет нисаба, уровня, значит ты бедный. Это прожиточный минимум, можно сказать, да, по исламу. Прожиточный минимум по исламу это сколько? Это 210 тысяч рублей в этом году. 85 граммов золота. Понимаете? То есть, если у кого нет этих денег, они бедные. Когда вагаз говоришь так среди людей, люди говорят, так вы все бедные, оказывается, да, по исламу. Да, все бедные, оказывается. Многие из нас бедные, у кого нет 210 тысяч рублей. Что интересно, даже те, у кого есть 200 тысяч рублей, 300 тысяч рублей, они тоже могут быть бедными. Потому что у них есть 500 тысяч рублей, а кредитов и долгов у него на 5 миллионов. Это бедный, это нищий. Он закат не платит. Он не то, что бедный, он нищий, он мискин. Вот, поэтому это тот человек, действительно, у кого есть в руках, и он не обременен долгами. То есть 210 тысяч рублей или больше, имеется в виду. И вот понимаете, при Умар ибн Абд-аль-Газизе был такой период, что некому было закат давать. То есть люди ходили, говорили, я хочу тебе отдать закат. Он говорит, я не нуждаюсь. Может быть, тогда люди были богобоязненные, что закат не брали. Но они не нуждались и не брали еще и потому, что сами давали закат. То есть практически большинство людей, или даже, можно сказать, да, многие люди во время Умар ибн Абд-аль-Газизе обладали вот этими 210 тысяч рублями. То есть они не жили от зарплаты до зарплаты, от пенсии до пенсии. Они эти деньги имели в руках. Это золотом. Еще и золотом это они делали. Вот, дорогие друзья, это, можно сказать, прожиточный минимум по исламу. Нисаб. Только тогда человек считается в достатке богатым, и, соответственно, он уже может платить закат. И плюс еще одно условие, эти деньги должны лежать в год. Опять справедливо, да? Ты только что получил на руки, продал квартиру, получил на руки 3 миллиона рублей. Нет, закат не отдаешь. Эти деньги, если год лежат у тебя, отдаешь закат.
Не лежат, значит, не отдаешь. Поэтому московские хазряты учат нас закат не давать. Я вас тоже научу. Да? Как они говорят? Если, говорят, приходит время платить закат, это из московские хазряты дали такое интересное решение. Когда время приходит отдавать закат, у тебя есть 500 тысяч рублей, например, что ты делаешь? Перед тем, как год исполняется, ты эти деньги даришь жене. У нас у мужа и у жены у нас отдельный капитал. То есть, да, то есть получается, муж подарил жене деньги. Жена имеет 500 тысяч, но у нее еще года не было, год только пошел у нее. А у тебя год не закончился, а денег уже нет. То есть ты закат не платишь, она не платит, деньги в кармане. Все нормально. Это афера по исламу называется, да? Как избежать заката? Проходит год, жена дает эти деньги мужу, обратно дарит. У нее еще года нет, и у тебя только год начинается еще из этих 500 тысяч. О, хорошо, правильно? Вот это такая афера есть. Но Аллах Тааля мудрее и умнее. Поэтому в шариате есть такой пункт. Всякая уловка, которая направлена, чтобы не платить закат, харам. Харам, то есть все, ты уже совершил грех. Успокойся. Ты уже совершил грех. Ты уже харам совершил. Всякая уловка, которая ведет, чтобы платить закат, это халяль и саваб. Например, у тебя есть 200 тысяч рублей, у жены, например, или там, не знаю, неправильный пример, у тебя есть, например, 210 тысяч рублей, у жены есть 200 тысяч рублей, она хочет платить закат со своего имущества, но 10 тысяч не хватает. Она дает тебе эти деньги, у тебя 410 тысяч, из этих ты платишь закат, то есть больше закат уже платишь, получается, потом возвращаешь жене ее 200 тысяч рублей. Это уловка, чтобы платить закат. Понимаете? Богобоязненный человек будет так делать, соответственно. А тот, кто хочет совершить харам, аферу по-исламски, по-мусульмански, пожалуйста, пути открыты, но Аллах Тааля видит это все мудрее, Аллах Тааля все знает. Дорогие друзья, таким образом, закат – это очищение. Если ты не очищаешься, соответственно, ты уже будешь грязным. Если ты не хочешь отдать 1/40 часть, это как ложка дегтя в бочке меда. Все остальное харам. Все остальное уже становится харам. Поэтому Аллах Тааля в Коране говорит: «Худ мин амвалихим садакатан тутахирухум ва тузакихим биха». Возьми из их имущества садака, чтобы их очистить этим. То есть, взяв садака, ты их очищаешь от этого зла, от этого имущества, то есть зла от этого имущества. И поэтому пророк ﷺ тоже также говорит: «Ман адда заката малихи факад захаба анху шарруху». Кто дает закат из имущества, тот будет обезопасен от зла этого имущества. То есть это имущество ему уже зло не причинит. В каком виде? В ахирате. Или даже в этом мире. Потому что если у тебя все имущество харам, от этого питаются дети, сам одеваешься и так далее. То есть, соответственно, это уже будет отражаться на твоей жизни. Также, дорогие друзья, пророк ﷺ говорит: «Ма накасат садакатун мин малин». Садака не убавляет, говорит, имущество. Когда человек дает садака, первое, почему он не дает, это жадность. Он думает, что у него становится меньше. Правильно? И оно видно. Математически это действительно так. 1000 рублей, 100 рублей отдал, 900 рублей осталось. Да хоть ты как крути, все равно остается 900 рублей. Правильно? Вот, поэтому пророк ﷺ говорит, садака не уменьшает имущество. Каким образом? Когда ты дал садака, ты получаешь вместо этих жалких 100 рублей из 1000 саваб. Ты эти деньги, эти 100 рублей перевел в офшоры, в ахират. Это ахиратские офшоры, так скажем, да? Современным языком выражаясь. Ты перевел в офшоры. Самые надежные деньги – это деньги в офшорах. Все бизнесмены это понимают. Поэтому нормальный бизнесмен в своей стране деньги не держит. Да? Он понимает, что самые надежные деньги, на которые ты можешь положиться, эти деньги в офшорах.
Даже Дерибаска отказывается от своих компаний, да, от своего участия в своей фирме, лишь бы ему давали визу за границу, чтобы у него был доступ именно к тем деньгам, которые он откладывает на старость, а не к этим бизнес-финансам, да, которых могут забрать в любой момент. Это если любой бизнесмен понимает, понимаете? Мусульманин тоже должен понимать, что самое главное его богатство – это в ахирате. Это то имущество, которое перешло в ахират. И поэтому пророк, саллаллаху так и сказал: у вас имущество не убавляется, вы отдаете их Аллаху. А что Аллах делает с вашим имуществом? Когда вы садака даете, вы даете садака Аллаху. Пророк, саллаллаху говорит, когда вы даете садака, эти деньги падают в руки Аллаха до того, как они падают в руки бедного. Кому вы даете? Аллах Тааля берет эти деньги, и что он с ними делает? Он их вкладывает в бизнес. Он начинает их прокручивать. И когда вы приходите к Аллаху, вас ожидает уже баснословная прибыль. Вы уже в совете директоров, да, все ваше, все, никто у вас ничего не отбирает, налоговые амнистии, вообще налогов нет, да, и вы уже все обеспечены навечно. Не на старость, а навечно. Понимаете? В этом понимании можно понимать. Второе понимание: если ты дал, Аллах Тааля дает тебе больше. Пророк, саллаллаху говорит: трать, о сын Адама, и на тебя будут тратить. Анфик юнфак алейка. Пророк, саллаллаху говорит: трать, о сын Адама, на тебя будут тратить. То есть это закон такой. Если ты кому-то отдал, значит тебе тоже дали. Но больше возвращается. Знаете, будьте готовы, больше возвращается. И третье, то, что осталось у тебя от 1900 рублей, вот этих 900 рублей, баракат будет больше, чем от целой 1000. Третье объяснение. То есть ты за эти 1000 рублей может быть ничего не купить, да, может потратить там на ерунду какую-то. А на эти 900 рублей ты сделаешь что-то полезное для себя, для своей семьи, от него будет бараката больше. И также, дорогие друзья, есть другая награда за закат и садака. Какая награда? Аллах Тааля говорит: бисмиллахи рахмани рахим. Аллазина юнфикуна амвалахум биллейли ван нахари сирран ва аланиятан. Те, которые тратят свои деньги ночью и днем, скрыто и открыто, фаляхум аджрухум анда раббихим, их награда у Аллаха. Выше награды не бывает. Здесь мы хотим услышать, конечно, у тех прибавится в 10 раз. Мы хотим услышать, да? Но Аллах Тааля дает еще больше, высший уровень, то есть награда у Аллаха, самого Аллаха награда. «Валя хауфун алейхим валя хум яхзанун». Они не будут знать страха и не будут печалиться. Они находят успокоение. То есть, понимаете, когда имущества много, страха и печали много. Когда ты жадный и не тратишь, страха и печали много. Страх обеднеть, страх узнают, страх отнимут и так далее, и так далее, и так далее. А печаль, когда ты не тратишь, то есть все равно у тебя имущество может уменьшиться, ты начинаешь печалиться из-за этого. Дорогие друзья, Аллах Тааля дает самое еще очень важное для нас. Это душевный покой. Также, дорогие друзья, когда мы даем закат или садака, это торговля с Аллахом. Аллах Тааля говорит: бисмиллахи рахмани рахим. Инна Аллаха штара миналь му'минина анфусахум ва амвалахум би анна лахумуль джанна. Аллах Тааля предлагает нам торговлю. Он говорит: я вам рай, а вы мне душу и свое имущество. Это хорошая торговля. Выгодно. Для неверующего человека это вложиться в пустоту. Да? Если неверующему человеку скажешь: отдай мне просто так деньги. А ты мне что? А я тебе рай. Да? Ничего себе развод скажет, да? Поэтому атеисты, неверующие люди, религиозных деятелей считают самыми большими аферистами. Потому что они обещают пустоту для них. Да? Приходит и говорит: пожертвуй храму Божьему, да? А ты мне что? А я тебе рай. Да? От Аллаха, от Бога.
Он говорит, ничего себе развод, да? Так еще не разводили. Даже когда государство предлагает пожертвовать деньги, он тебе говорит, а мы тебе налоговые амнистии какие-то, да? А тут вообще ничего получается. Но это для неверующего человека. Для верующего человека это самая большая награда. Почему? Потому что его душа и деньги все равно ему не принадлежат. Придет время, твою душу заберут, и твое имущество в этом мире остается. И ты остаешься ни с чем. У тебя уже нет ни души, ни имущества, ни рая. У тебя ничего нет. Аллах Тааля говорит, поэтому не обманывайтесь, говорит, шайтан вас обманывает. Я, говорит, вам даю истинную ценность, рай. А в раю уже все твое. Никто не отнимет. Уже все. Это уже навечно. Вот это, дорогие друзья, тоже один из моментов таких. Кому даются садака или закат? Мы знаем бедных и так далее, неимущих, больных и тому подобное. Есть аят такой, Аллах Тааля говорит, бисмиллахи рахмани рахим, лиль фукара илладина ухсиру фи сабилиллах. Давайте тем людям, которые на пути Аллаха, то есть из всех бедных, неимущих и так далее, приоритетом пользуются те, которые на пути Аллаха. То есть хорошие люди, благо делают. Даже один человек сказал, я предпочитаю давать садака верующему мусульманину богобоязненному, потому что он возьмет садака, поест, станет сильным и еще больше саваба будет делать. Если даешь деньги грешному, он поест, станет сильным и больше будет грешить. Потому что для греха тоже нужны деньги. Правильно? Вот грешнику, молодому, дай денег, он что делает? По бабам пойдет, правильно? Зачем ему деньги еще? Мой один знакомый зарабатывал деньги летом. Я говорю, а куда деньги дел? На девчонок, говорит, спустил. Ну, просто снимал девушку на эти деньги. Я говорю, какая пустая трата денег, вообще удивительно. То есть, он даже не поел, понимаете? Это даже хуже этого, понимаете? Он даже не поел. Спустил на женщин деньги. Это, я не знаю, худшие траты денег я не представляю себе. Там, когда жене даешь, ладно, еще, там жена что-то делает. Да, покормит тебя хотя бы, да? Или отстанет от тебя. А тут вообще как бы, да, пустая трата денег как бы вообще. Непонятно куда. Я просто в шоке, у меня глаза на лоб полезли. Я говорю, как так-то вообще можно? Знакомый же еще. Если был незнакомый, я там почитал бы в книгах, там другое дело, фантастика бы подумал. И из них кому ля ястатигуна дарбан фил арт. Те, которые не могут ходить по земле. То есть люди, которые прикреплены к своей работе, к своим обязанностям и не могут искать деньги. Например, как-то один чиновник сказал, да, учитель у него спросил, мы, говорит, учителя, у нас денег нет. Да, мы учителя, у нас денег нет. Что ему сказал этот чиновник? Ну, вы знаете этого чиновника, да? Что он сказал? Идите в бизнес. Да? Если все учителя уйдут в бизнес, кто будет учить твоего ребенка? Ну ладно, твоего приезжают из Англии и учат. Кто будет учить других детей? Если все воспитатели уйдут в бизнес, кто будет детей воспитывать? Если все медики уйдут в бизнес, ну они и так в бизнесе, альхамдулилля уже. Да. Если они уйдут в бизнес, кто будет лечить? Если все хазраты в бизнесе, да? Кто будет книги читать, переводить, знания давать? Кто? Грехи отпускать, да. Кто будет этим заниматься? Некому. Если все в бизнес уйдут, понимаете? Поэтому Аллах Тааля этот момент учел и сказал, есть люди, которые вынуждены заниматься низкооплачиваемой работой, так как эта работа в обществе нужна. И вот таким людям, говорит, старайтесь давать садака или закат или деньги. И также, дорогие друзья, тут описывается признак бедного человека. Аллах Тааля говорит, бисмиллахи рахмани рахим, яхсабухумуль джахилу агния минат тагафуфи. Тагрифухум бисимахум ла ясалуна наса ильхафа. Настоящий бедный, говорит, это тот, на кого, посмотрев, ты подумаешь, что он богатый. Потому что он
не проявляет нужду свою. Поэтому мусульманин, когда дает деньги, закат, он должен искать. Первый, кто пришел и попросил, это еще не значит, что он настоящий бедный. Просто он наглый. Немножко, да? А когда ты смотришь, оказывается, есть у тебя знакомые друзья, которые живут, еле-еле концы с концами сводят, но ты даже этого не замечал. Потому что они богобоязненные, потому что они скромные. Но все думают, что как будто они богатые. А на самом деле это не так. Вот старайтесь, говорит, так давать таким людям, дорогие друзья. Поэтому пусть Аллах Субханаху ва Тааля, дорогие друзья, нас очистит действительно от всякой скверны, от всякого харама. На эту тему можно говорить бесконечно долго. Тем более хазраты знают очень много по этой теме. Да? Конечно же, я шучу. Но тем не менее, дорогие друзья, это один из путей сейчас развития ислама. Один из путей. Вот Абрамович дал еврейским организациям $800 миллионов на поддержку еврейских организаций. Это не секрет, то есть я отсюда говорю, я ничего плохого не говорю. Это просто, это все известный факт. $800 миллионов. Я не говорю, что он плохо поступил, хорошо поступил. Понимаете? То есть мы же всегда немножко так с завистью смотрим на еврейские организации. У них школа своя. У них все организовано. На все это деньги нужны. Откуда эти деньги? Эти деньги дают бизнесмены. Когда вот, например, какой-то артист устраивает благотворительный концерт, деньги отдают туда, благотворительную организацию. Даже заграничные какие-то певцы там и так далее туда отдают деньги, понимаете? А где наши мусульмане богатые, спонсоры, да, которые должны развивать ислам? До революции мечети строились только на эти деньги. Государство денег не давало, дорогие друзья. Сейчас еще государство дает деньги. Заметьте. Понимаете? Тогда вообще не было. Строились мечети, строились медресе, печатались книги. Мы до сих пор не можем догнать дореволюционный уровень по печатанию книг, например. Не можем догнать при таких-то возможностях. Понимаете? Где все эти люди? Аллаху а'алям, правильно? Где наши мусульмане богатые? Аллаху а'алям. Которые хотят в рай, может быть, да. Может, они тоже не хотят вкладываться в пустоту. Только так я могу это объяснить. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء